Сәлем шаяннар, баяннар, нургаяннар, эфирда біз күткен әлі ул гына да түгел, сіз күткен тапшыру жерлі селфи. Башлыйбыз. Сіз күніне сәгатке неше тапқыр қарайсыз? Санап қарағаныңыз бармы? Әйдегіз әлі тағын бір тапқыр қарайық әлі. Дұрыс, қазір жерлі селфи вақыты. Біз әр шақ нендейдір көрсеткіштерге қарайбыз. Хава тұрышы, календар, сәғат, долларның неше сум болуы, акциялар һәм башқалар. Ләкин бұлар арасында ең мөһиме сәғаттыр ул. Қалғаннары ул қадәрлі мөһим түгел демәс идем, тик бары бір ул күрсәткечләргә сәгатькә қараған қадәрлі қарамыйбыз. Хәзер нинди генә сәгать юк. Миңа мәсәлән вакытны телефоннан карарга уңайлы. Сәгатьне бит аны кияргә кирәк, юңганда салырга. Юк, дөрес. Хәзер су үткәрми торган сәгатьләр дә бар, ләкин бары бер уңайсыз. Хәзер бит телефонда бөтен нәрсә бар. Видеокамера, монсы инде телефонның иң зур плюсыдыр. Хәтта безнең биремнәр дә шул видеокамерага гына безнең дусларыбыз тарафыннан төшерелә. Балалар да әлеге дә баягы телефонга биремнәрне төшереп, безгә җибәрәләр. Без исә ул видеолар белән ни эшләячәкне сез бик яхшы беләсез. Калип kızlara yaşı verilir. Oran güzler arasından silkimleri siler. Kızları yüzlerine çıkan nazları. Selam yolum sana, doğumuz kenalım. Koramalı yüreği sağındır sine oğlum. Selam yolum sana. Беләсезме, дуслар, мин клип барган вакытта элек кешеләр сәгатьләрсез ничек яшәде икән дип кызыксынган идем. Бик кызык. Монда сәгатьләр су ярдәмендә дә, ком белән дә эшләгән. Хәтта кояш сәгатьләре дә булган. Кайберәүләрегез күз алдында да китергәндер инде. Шуннан да бик кызык мәгълүмат. Танышып чыксагыз, вакытыгыз бушка үтмәс. Безнең үткән тапшыруда яңгыраган биремне искә төшерсәк тә, файдалы булыр дип уйлыйм. Игътибар.
Bilasizmi do'stlar? Men bari bir qog'oz betini yirtdim. Lekin onun için ko'pmi kuch ham vaqt sarf etdim. Lekin eng qizig'i bilasizmi narsa? Bu qog'oz betlarin endi keri yolg'on bo'lmaydi. Qo'yishaq shulay birer ish ishlaysan. Vaqtingni sarf etasan. Bo'lmagan aqshaga bulatlar alasan. Serenadalar jırlaysan. Senin hislerden ne şu qog'oz simon yirtib tashlaylar. Ey, şunşuma, motor ittirip jırlarga kiragаны. Şunlanda, belki men motor etib jırlay bilsem, bu halga qolmagan bo'lar edim. Mana hozir bizning qatnashuvchilarimizdan o'rganib qarayım hali. Lekin ona qadar ular bilan tanisha boshlarga kerak. Tanishik, birinchi qatnashuvchi. İkinci qatnashuvchi. Üçüncü qatnashuvchi. Şundan da siz iskitkiz jırlaysız. Eng muhimi uyalmaysız. Nersadan uyalırga deyip, dostlar yanında uyalmaylar. Jırlı selfie ol dostlar jiyılatırgan urun. Mine biz de oldağı klipta bütün dostlarını da jiyarga tırıştık.
maqtab yürəyi sayrar idəm. Şu dirəkdən sinə maqtab yürəyi sayrar idəm. Dağlı, dağlı bugünüb duram. Dağlı, dağlı bugünüb duram. Bəgəndə mürəşdəsilər, şırğanlıyıb sıram. Bəgəndə mürəşdəsilər, şırğanlıyıb sıram. Dağlıdır güreşi ile Özler düzülüp dura Сәгать уғы бір саннан икенчесенә йөгергәндәй, безнең тапшыруда да һәр нәрсәнең үз урыны бар. Әйдәгез әле сәгатькә карап алыйк. Киләсе тапшыруга бирем. Шуннан да онытып торам. Карыйбыз. Сәлам Шаян ТВ. Миннән шундый матур җыр сезгә бирем булсын. Дуслар, сәгатегезгә тагын бер кат карап алыгыз әле. Әлеге мизгелдән биремне үти башласагыз була. Ә инде уңышлы эшләнгән эшләрен кая җибәрергә икәнен сез бик әйбәт беләсез. Безнең адреска биремнәрне хәзердән үк көтеп калабыз. Вакытыгызны бушка үткәрмәгез, файдалы сарыф итегез. Сау булыгыз!